Исәнмесез, саумысыз, кадерле достlar, шоу-биз программасын башлап та җибәрәбез. Чын күңелдән барлык гашыйкларны үзләренең бәйрәмнәре белән тәбрикләргә рөхсәт итегез. Һәм бүген бездә кунакта нәкъ 14 февраль көнне гаилә корган җырлы моңлы парыбыз Айрат Ильясов һәм Ләйсән Сөнәгатова булачак. Менә ир кешеләр хатын-кызларны гел көтәләр инде. Миңа бүген тагын да авыррак, чөнки мин бүген 3 хатын-кызны көтәм. Өчесе дә һаман килеп җитә алмыйлар. Беренче мизгелләрдән килеп җитер дип шанып калабыз. Әнә киләләр. Менә минем кызларым. Привет. Привет. Привет, привет. Бизубик. Әйдәгез крик. Әйдәгез. Гашыйклар көне багышланган тапшыруга кемнәрне чакырыр икән дип без узак баш ватмадык, чөнки моңа зур сәбәп бар. Бу гаилә гомумән 14 февраль көнне үзләренең гаиләләрен курып җибәргәннәр. Һәм алар бездә кунакта Айрат Ильясов, Ләйсән Сөнәгатова. Дуслар, хәлләрегез ничек? Нинди кәефләр белән килдегез бүгенге тапшыруга? Әйдәгез белән шундый баналь булган сораулардан булса да башлап җибәрик әле тапшыруыбызны. Хәерле көннәр бит инде. Аллаһ шөкер. Кәефләрне үзең күреп торасың, менә бик шат. Кәефләребез бик әйбәт. Аллаһ шөкер, менә чакыргач килеп җиттек. Тиз генә шәүләп дүртәүләп дигәндәй. Инде монда дүртәүләп килеп җиттеләр. Инде кадерле достар, алдан ук әйтеп куйыйк, шоу-биз тапшыруында инде менә бу тапшыруны кара алдыннан рәхәтләнеп дип күстимәсен дип төкереп куярга кирәктер. Менә кыскача гына сөйләп китегез. 14 февраль гашыйклар көнендә сез менә яңа гаилә булдырдыгыз. Менә ничек килеп чыкты ул? Ләкин инде үзе шулай туры килдеме? Яки инде кемдер менә алдан планлаштырылган эш идеме? Ничек? Дөресен әйткәндә, бу планлаштырылган эш иде. Гадәттә нормаль кешеләр җомга көнне, шимбә көнне өйләнешәләр име? Кияүгә чыгалар дигәндәй, безнең пәнҗшәмбе көнне булды бу туй. ЗАГСка барганда 4 кенә гаилә өйләнешкән, шул көнне шул 4 гаиләнең берсе без идек инде. Бу Ләйсәннең идеясе иде, дөресен әйткәндә, инде менә 14 февраль көнне өйләнешик, гашыйклар көнне өйләнешик дип шулай алдан ничектер планлаштырылган, бәлки кичкенәдән уйлап җөргән бер. Ну безнең чыннан да ничектер 24 августта безнең никах көнебез үтте. Аннары инде туй качан булыр микән дип бер дә уйламадык. Ну булыр итәрбез дидек тә, аннары 4 декабрьдә Дилә белән Марат өйләнештеләр. Аннары тагын бер пар безнең дусларыбыз өйләнеште. Мин әйтәм Айратка, ничексен без өйләнешмәйбез балайса, әйтәбез дә ясыйбыз туй. Инде менә шулай ойладык, 14 февральдә безнең туй көнебез була дип. 25 декабрьдә барып без Заявление яздык. Заявление яздык. Менә кадерле дуслар, исегезгә калдырыгыз, кызлар гомумән хатын-кызлар бар, үзләренекен эшлиләр име? Теләсәләр. Жугалар. Хатын-кызлар жук. Менә иҗади гаилә өйләнә, шулай бит инде. Монда туйда гомумән артистлардан башка бүтән кеше булырга тиеш түгел, уйлап караганда. Менә туй ничек узды соң, Айрат? Дөресен генә әйткәндә, Илнас бик начар узды. Булат Бәйрәмов апарган өчен ки. Туй ничек узды, Айрат? Дөресен әйткәндә, бик әйбәт узды. Безнең 65-кә якын кеше бар иде. Шуларның яртысы артист. Дусларыбыз, артистларыбыз. Яртысы дусларыбызның хатыннары. Яртысы гаилә дуслары, анда әти-әниләрнең беренче туганнар бар иде инде. Менә шулай бик кичкенә генә түгәрәктә дип әйтергә кирәк. Матурган уздырып җибәрдек. Менә гомумән хәзер миңа 26 яшь, ничектер өйләнергә менә әзрәк кенә куркып торам. Куркытмадымы? Менә бу дөрестән дә зур ответственность бит инде русча әйткәндә. Ниндирәк хис тойгылар булды синең? 26 яшьтә куркыта инде, мин 22-дә өйләндем, шуңа күрә. 24-тә идеме ди? Мин үземне 22-дә өйләндем дип җөрим, барыбер. Чөнки ничек инде? Ничек инде шулай 24. 6 ел яшибез бит инде хәзер. Ну, Син Kızım etti dedin, aldan bileydim. Sabayım bu sözünü, en nazlı eytuşum. Kızım etti dedin, demek tanıydım. Demek anlay kimler, yaşay onun için. En bulganı, bizning baxtga tuğanı, her bala gibi
Кичерешләр һәм ачышлар әле алда. Синең белән булыр җаным, тик булмам гел янымда. Тәүге әти дип әйтүен, тәүге язын, тәүге көзен. Мин хәтерләрмен, ә син юк, ничек тырышсаң да үзең. Шулай тиешле күрәсең. Им булганы, безнең бәхеткә тулганы. Иң акыллы, иң мөлаем, минем малаем. Иң булганы, безнең бәхеткә тулганы. Матур күзләр иясе, мин аның әтисе. Балам әти диде. Ярты сәгатьтә үтмәде. Без инде математик формулалар белән исәпләп чыгардык. Ничә ел булды инде? 6 ел яшибез икән. Әйе. Сизелми дә үтеп китте. Шуңа күрә курыкма, Илназ, өйләнергә бер дә курыкма. Вот шуны әйтергә кирәк инде. Үзеңнән тора инде, конечно. Бик зур рәхмәт. Бу киңәшләрне без элеп куербыз кулакка. Гомумән, Айрат Ләйсән, сезгә карап менә сокланып торам. Күзләргә тимәсен. Нинди яңалыклар менә шушы арада, бәлки менә тагын нинди яңалыклар? Әйт кызым, әйт, Айдар. Нинди безнең яңалыклар? Яңалыкларга килгәндә, кичә машинаның тәгәрмәче төшерде. Төшердем. Үзе төшерде. Ладно, всё, не смешно понял. Инде ярты сәгать тапшыру төшерәбез. Шуның 5 минуты гына эфирга тыгырлык булды, чөнки бик күңелле бара. Без бер-ике сүз әйтәбез дә көләбез рәхәтләнеп. Айрат, бик зур рәхмәт сиңа шәйләр өчен. 6 тәңкә сүздән. Менә шундый тәмле шәйләр, тавышлары да тәмле. Менә матур гына әйтеп шәй эчеп утырганда, сөйләп китегез әле, нинди яңалыклар бар сездә? Гомумән менә шушы арада. Дөресен әйткәндә, әллә ни шаккатырлык яңалыкларыбыз юк. Менә иң шатлыклы, иң зур яңалыгыбыз ул менә 7 ел элек булды, менә кызыбыз туды инде. Әймә кызым. Эльвина исемле куштык. Күз тидерәс түгел. Күз тидерәс түгел тәлкә. Әйе. Матур гына. Иң зур яңалык шул. Инде шулай кешегә сөйләрлек, әллә нәрсәләр булмады. Калганнары кешегә сөйләмәслек кенә. менә бу Эльвина дигән бик матур мөлаем исем. Кем уйлап чыгарды моны? Инде бик узак спорлашу нәтиҗәсендә барлыкка килдеме? Әллә инде Ләйсән белән шулай кушабыз диде дә кушылдымы? Спорлашу булмады. Менә иптәш малайлар белән бергәләп Ләйсәнне каршы алырга барганда, машинада ничектер уйлашып бардык та берничә исем арасыннан сайлап бардык инде. Шулай сайлый торгач, без иптәш малайлар һәм инде аның хатыны утыра иде безнең янда. Шулар арасында Эльвина дигән фикергә килдек тә, аннары роддомга килеп җиткәч, Ләйсәнне каршы алгач, Эльвина дип каршы алдыгыз. Эльвин дип каршы алмадык. Мәйтәм, Ләйсәнгә әйтәм, әйдә Эльвин дип кушабыз. Ул бит инде хатын-кыз бит инде шулай. Вообще-то мин уйлап чыгарган инде ул исемне дип, менә шулай тәгә горурланып чыккан иде инде. Әгәр дә мин әйдә Рашид дип кушабыз дисәм, ул да вообще-то мин уйлап чыгарган инде дип әйткән булыр иде дип уйлыйм инде. Мин роддомда ятканда, Айратка язып җибәрдем SMS белән берничә исем. Мәйтәм, Айрат, пока без мәйтәм монда ятабыз, син уйла, нинди исем алып кушабыз кызыбызга. Кайсы исем? Менә анда бер исем, как раз Эльвина иде. Без уйладык ничектер, Ильясова, Эльвина, Айрат. Матур яңгыр иде. Әйе, ничектер менә шундый йомшак кына. Потому что кызыбыз Ралина ылысы. Ралина ничектер менә теге әзгенә шундый исем Ралина. Ралинага Эльвина бик тоже якын килешә, шуңа күрә шулай. Дип уйлыйбыз инде без шулай дип. Бу безнең фикер инде. Шулай уйлап, Бәлки кемдер шулай уйламыйдыр инде. Ә син ничек уйлыйсың, Илназ? Бик матур исем. Сокланып карап торам. Һәм менә Ралинаны чакырырга вакыт җиткәндер инде. Ник балалар, шуңа күрә кайбер сәбәпләр аркасында аны әтисе Айрат Ильясов әзрәк кенә пичмакка бастырган иде. Инде гаилә булгач шулай да була икән, кадерле дуслар. Һәм инде менә бу хәзер срогы чыкты буга инде, әйме? Все, 15 минут вакыт узды. Инде Ралинаны да чакырыйк әле шушы тапшыруга. Ралина да кил монда. Менә. Ралин кил. Ралин, хәлләрең ничек? Әйбәт. Менә бер генә сорау бирим әле. Менә гаиләдә кем строй кирәк, әтиме или әниме? Әти. Әти били. Ничек строй ул? Нишли ул?
Ruscha сөйлесең дә була, Ruscha сөйле. Инде хәзер руслар, менә моны серен генә ачып бидәм. Әтисе күзенә карап торганда, әтисе турында ниндидер тискәре фикер әйтү бик кыен. Шуңа күрә без менә булай торып камерага карап, менә шулай, опа. Папа строгий, Строгий. очень строгий. Очень А он ругается? ругается. А как ругается? Орет. Орет. А сколько тебе лет, Ралин? Дурт. Дүртмен. Ралин, сиңа ничә яшь? 5. Нака тиңгә ошагансың икән, бик тиз җавап бирәсең. Инде, вот смотри, әтиң әзрәк сиңа бүләкләр алып бирәме, нәрсәләр бүләк иткәне бар? А что он обещал подарить сегодня? Игрушку, Какую? который 2 зубика в бибон. А, бибибон. Ралин, минем бер генә сорау калган икән. Менә семьяда кем баш? Кто в семье главный? Как ты думаешь? Они. Они? Yes. А кто в семье главный? Эти. Менә айрат инде кадерләр, һәр вакытта үзенекен эшләп куя. Инде менә ничек уйлыйсыз? Менә сезнең семьяда ничек? Кем баш дип уйлыйсыз? Менә сезгә үзегезгә шундый туры итеп шундый сорау бирим әле. Айрат баш, мин мыйым. Кем иде таба савыт жуа, кем ашарга пешерә, кем идәннәр жуа, шул баш инде. Мин түгел. Инде менә Ләйсән сиңа сорау бирәсе килә. Менә без күреп торабыз ике мәхәббәт җимеше. Менә монда инде алар бик күп вакытны алалардыр. Инде беренчесе, икенчесе сәхнәдә дөресрәге сәхнә эшчәнлеге кайбер вакытта инде тукталып торды. Синең шулай бит инде менә үрнәк әни буларак бу периодны син гаиләгә багышладың. Шуны сорау менә сагынмыйсың микән син сәхнәне? Иҗатны дип әйтик инде. Ничек сагынмыйм да сагынам. Сәхнәгә чыгасы килә. Но беренче урында пока минем баллар. Чөнки ул әле бәләкәй, минсез тора алмый, 1-2 сәгатькә калдырып торырга була. Но, прям. Шуңа күрә пока инде балалар белән иде. Инде менә айратка гомумән менә балаларны тапшырып чыгып китеп буламы? Менә шундый сорау бирим әле. Була. Була, калдырганым булганы. 3 минутка. Ул мине шулай мәйдән Айрат миңа чыгып китәргә кирәк, 1-2 сәгать утыра аласыңмы? Ярар инде утырсын инде, утыра башласын инде, утыра башлады инде. Тагын сорыйм инде мин мәйдән Айрат миңа чыгып кирәк. Сөйләшә башласың инде. Үзе ашасын инде. Әйтә, ой, балай булса мәйдән моннар. Ул сине үзе мәйдән карап утырыр. Шуңа күрә Кияүгә бирик инде дип ахырдан. Ай. Ничә карыйлар, карый. Әтисе молодец бу якта. Менә балаларга карап торам да, сез ничек уйлыйсыз? Менә балалар кемгә ошаган? Они. Син кимгә ошаган? Они. А кто строгий? Эти. А кемгә ошаган? Они. А кто обещал подарок купить? Эти. Балаларны алдап булмый. Чик бутасаң да. Юк, чыннан да балалар белмим, кемдер әйтә, миңа ошаган, кемдер Айратка. Менә Ралина тугач, мин аны ничектер үземә күбрәк ошаттым. Чөнки аның танавы да, бурны да. Бездә ике төрле башкә әйтәләр. Шуңа күрә ничектер безгә күбрәк ошаган. А менә Эльвина туганда мин сразу әйттем, что Айратның әтисенә ошаган. Бабайына. Инде Эльвинага да бер-ике сүз биреп китте, ул нәрсәдер әйтергә тели бугай. Инде Эльвина, ничек хәлләрең? Бу шикәр пакетиге бик тәмлеме? Нәрсә бу скажи? Нәрсә бу? Инде бик эчтәлекле җавап булды бу. Ничек уйлыйсың? Менә Россия командасы гомумән Олимпиадада ничәнче урын алар икән? Беренче дин кызым. Беренче.
Җиде айда сөйләшсәк, конечно, бик әйбәт булыр, конечно. Сен әйтеп сала ул хәзер. Ләйсә менә бу икенче бала булды. Бөтен дөньяга барлыкка килде. Менә беренчесе көнләшмиме? Инде ниндидер игътибарны күбрәк сорыйдыр инде бәләкәе. Менә бу ситуацияны ничек килисез? Ну, Эльвина туганда ничектер ул аңламый торды берничә ай, ничектер менә бар айы, мен, конечно, булыша, молодец, ул яктан бөтен сораган әйберләрне акилә. Хәзер инде Эльвина үскәчен уйный, караша, конечно, рәхмәт, зур. Ну, хәзер инде аңлый да башлады, хәзер күрәш, то күбрәк бәләкәенә дә игътибар күбрәк. Көнләшеп ала әзгенә. Ну, без аны, конечно, ничектер менә йомшак кына килер инде. Икесенә дә игътибар ничек әйтим инде. Тигез бүлек. Тигез. Тигез бирәбез әйе. Шуңа күрә көнләшмәс инде. Чөнки мин үзем бәләкәй булганда хәтерлим. Мин олы апа, минем бәләкәй сеңлем бар. Менә әни аны гел күтәрәдер, кулына сөядер, әйтәм, ник мине әйтәм, шулай яратмыйсың, сөймисең. Син бит олы кыз, ул бәләкәй дип әйткән менә шундый. Син бит инде зур дип. Син бит инде зур, ул бәләкәй дип хәтеремдә калды. Шуңа күрә мин үземчә уйладым, әйтәм, юк, балаларны Икесен дә күтәреп йөри. ничектер икесен дә менә Тигез үстерә. үстерергә кирәк. Сөю кабызса гаилә учагын, бала шатлыгы саклый җылысын. Җирдә җимешнең балдан татлысы, көтеп алынган адәм баласы. Минем баламда синең һәр төсең, минем баламда синең һәр исең. Сине баламда килә күрәсем. Рәхмәт әнисе, рәхмәт әнисе. Утырткан алсу гөл чәчәк, аның алдында якты киләчәк. Сулар сибәргә зинһар онытмыйк, салкын җилләрдән бергәләп саклыйк. Минем баламда синең һәр төсең, минем баламда синең һәр исең. Сине күрәсем. Рәхмәт әнисе, рәхмәт әнисе. Гомумән Айрат Ильясов дигән сүз ишетелгәч, исем ишетелгәч, күз каршына килеп баса эссе төркеме. Айрат, эссе төркемендә ничек хәлләр, Ниязда ничек хәлләр, шушы арада нишләп ятасыз, нинди яңалыклар, җәйгә планнар, менә бөтенесен бәйнә сөйләп кит әле. Чөнки менә мондагы яшь кызлар бүген инде күрделәр сине гаиләле икәнне, бөтенесе белделәр. Инде шуңа күрә аларны тынычландырып, берәр җылы сүз әйтеп китә дип әйтәсе килә шуларга. Ну, дөресен генә әйткәндә, менә җәйгә планнар бик зурдан инде. Җәйгә теге кайбер кешеләрнең планлаштырылган туйларын әкрен генә заказлар җыя башладык. Эшләргә Алла бирсә. Эссе төркеме турында әйткәндә, дөресен генә әйткәндә, соңгы арада менә берничә яңа җыр әзерлибез. Яңа җыр дигәннән шул күбрәк халык җырларына күчәргә булдык. Берничә аранжировка әзерләнеп ята. Буат тагын нәрсә. Ниязда ничек хәлләр? Ниязда хәлләр бик әйбәт. Нишләп ята? Нәрсәләр белән шул? 3 баласы бар, Аллага шөкер. Ишәү булдымы? Ишәү булды инде күптән. Син калышасың. Мин әзрәк калышып торам. Алар да утны бетерәләр күбрәк. Менә шулай 3 баласы белән матур гына эшкә йөреп инде шулай көндә шалтыратабыз, көндә диярлек шалтыратабыз, хәлләребезне беләбез инде. Бергә эшлибез, Нияз белән бергә эшләргә тырышабыз. Ул бит инде күбрәк музыкант буларак шундый. Молодец, җегет дип әйтергә кирәк. Инде без беләбез, син төрле мәҗлесләрне, туйларны, юбилейларны, шулай концертларны алып барасың. Менә бу эшкә ничек син кирип киттең? Башта бит сине халык беләдер җырчы дип
Эссе җырчысы дип. Һәм инде берникадәр арадан сине күрә башладылар сәхнәдә алып баручы кебек. Ролендә, алып баручы ролендә һәм менә бу алып баручыга ничек син кирип киттең? Опять-таки, дип әйтергә кирәк, Нияз кертеп җибәрде. Бер 2004-5 еллар булган микән музыкаль десант белән чыгып киткән, беренче концертлар, беренче гастрольләр. Һәм дә инде безнең яраткан дустыбыз Булат Байрамов ничектер килә алмады, аның эштән китә алмады шунда, ул татар радиосында эшләде ул вакытта, исемдә минем ничектер ул һаман. Эштән җибәрмиләр, нәрсә эшләргә дип Гөлназ үзе генә калды. Нияз килде дә, "Айрат, әйдә вакыт сузып торып булмас ди, алып барып карале. Монда менә сиңа сценарий, Гөлназ сиңа аңлатыр ничегрәк нәрсә эшләргә кирәк икән" дип, Гөлназ ул вакытта үзе дә теге чыгып кына эшли генә башлаган. Алар инде барып беренче дискотека һәм беренче концертлар апарган тәҗрибәләре бар иде. Гөлназ белән матур гына утырдык, бер гримерка кирип утырдык, миңа бирде сценарий, әйдә менә шулай итәбез, булай итәбез дип аңлатып, шулай теге куркып, нитеп кенә инде беренче тапкыр менә шулай сәхнәгә алып баручы булып беренче тапкыр шунда чыктым. Аннан кайткач Булат 2 концертка гына килә алмый иде. Безнең бөтенесе бергә бер 8-10 концерт тирәсе иде. Миңа әйттеләр, менә шушы 2 концертны алып бар да инде, аннары Булат килеп җитә дип. Шул 2 концертны алып баргач, аннары Булатка шалтыраттылар да, "Син яра, давай брат, монда килеп җөрмә инде. Без кеше таптык" дип. Син Булатның бөтен гонорарын үзеңә алып бетердең инде. Ул вакытта гонорар шул рәхмәт сүзләре иде инде. Булатның бөтен рәхмәт сүзләрен үземә алып бетердем. Инде менә Ләйсән гаилә белән күп вакытын үткәрә бит инде. Менә безнең булай дискотекалар, концертлар, инде төрле корпоративлар, юбилейлар, туйлар. Инде бу тек кешегә сер түгел, шулай бит инде. Менә иҗади гаилә булгач әле ул кеше ничектер нормаль кешедән әзрәк аерылып тора. Ләйсән ничек сине җибәрәме инде? Ничек каршы ала төнге туйлардан соң икеләрдә? Менә бу семьяда ничек каршы аласыз? Төнге сәгать 2-дә һәрбер кеше бер төрле каршы ала бер-берсен дип уйлыйм мин. Караватта җыклап кайтасың, бик матур каршы ала. Балалар җыкларга бирсә инде әлбәттә. Булай көнләшү дигән нәрсә юк инде, чөнки бит бер-беребезне белеп чыктык, дип әйтергә кирәк. Мин аның артист икәнен белдем инде, ул да минем артист икәнен белде. Шуңа гармония. Әгәр дә игә берәр финанс алып кайтсаң, минемчә бер кеше дә каршы килмәс инде. Эштән кайтасың бит, син эшләп кайтасың. Инде кадерле дуслар, менә бу тапшыруга килгән безнең Ралинда, инде ул Айрат Ильяс белән Ләйсәннең улы кызлары. Һәм инде җырчы гаиләсендә туйгач, бу кыз да бәлки җырлый беләдер. Мин шуны тикшереп карарга булдым. Ралина, син безгә җыр җырлап күрсәтәсеңме бүген? Әйе. Әйдә, җырла. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее рук. Молодец. Инде нәрсә әйтергә кирәк? Сер итеп әйтәм, син эссе төркемдә әйбәтрәк җырлыйсың. Инде гомумән әтиң ашамасын, әниң ашасын бу җыр ягыннан. Ралина, эссе төркеме беләсеңме син? Юк. Хәзер мин сиңа җыр җырлап күрсәтәм, син аны кем башкарган белергә тиеш. Авылга. Әти. Әти башкара. Менә бит. Эссе төркеменең әти башкарган тагын ни җырларын беләсең? Рәхмәт әнисе. Мәхәббәт. Мәхәббәт ул синең шикелле.
Күрүшү булмай аннан хәйләләр. Күрешкәчтә телең ятсаң, ашау өчен не онытсаң, ишек кага синнан мәхәббәт. Шақырғанда келмей, яшын төбет кейінет қабына. Юқтан көңілі қанатланса, тек бір исім қабатланса, көңіліңді сүйіп бағына. Мәхәббәтнің қиғаш қажлары бар, дулқын шәші алтын сепкізі. Мәхәббәтнің көзі зәңгер түсті. Мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул синең шикелле. Инде менә без күреп торабыз, Илвин гомумән әтисенә ашаган, самырлыгы бик күпкә җитми. Шуңа күрә без әнисе белән аны әзрәк кенә теге русча гулять итәргә дип җибәрәбез, әзрәк кенә. Татарча дип әйтсәң, гуләткә җибәрәбез. Гулятькә җибәрәбез. Biz yürüp kileriz. Sonra siz үзегез генә утыргыз сөйләшеп, неме? Сол булашабыз әлеге. Күрешмәсәк. Пока-пока, пока-пока. Берәр төрле спорт белән шөгыльләнәсеңме? Гомумән спортка карашың ничек? Спортка карашым бик әйбәт. Кичкенә чакта футбол уйнап үстек, футбол, волейбол уйнап инде шул ниләрдә мәктәпләрдә. Соңыннан 1-2 ел элек хоккей уйный башладык, иптәш малайлар бергә уйнап йөрделәр дә ничектер. Чакырып алдылар, әйдә безнең белән бергәләп уйныйбыз, алай ничектер күңеллерәк була дип бергәләп. Мен жюри белмим, Тимер аякта. Хәзер өйрәтәбез, әйдә әкрәнгә. Мин беләйдем инде, әз генә жюри беләйдем. Ләкин теге хоккейчылар кебек әлегә жюри булмый. Чөнки авырлык та бар, анда амунициялар да, анда клюшканы тотарга кирәк, тегеләй итәргә кирәк, булай итәргә кирәк. Бик җиңел спорт төре дип әйтмәсем. Аны август айларында аягымны авырттырган идем. Шул августтан бирле бүтән барган юк иде инде. Менә Аллага шөкер хәзер аяк терелеп киләм. Ничектер уйнарга исәп яңадан бар. Нойра тагын бер сорау. Сезнең менә гомумән авыл җирлегендә яратып таңлатыран бер хитыгыз бар. Ул инде бөтен кеше белә, аны кушылып җырлыйлар, рәхәтләнеп авылга дип урыслары да, татарлары да. Менә минем нинди сорау бирәс килә. Мин ишеткән идем радиода авыл җыр башлаганда бит, менә шундый кичкенә генә информация бар анда, сводка шикелле нәрсә. Менә комбайнер Гали абый анда гектарына без анда үзебезнең әтиләрнең исем фамилияларын яздырдык. Валиев Кадим Халим улы һәм Ильясов Марат Гыйлметдин улы, ул безнең әтиләр, Ниязның әтисе һәм минем әти 12,000 тонна ашлык җыеп, иң яхшы комбайнерлар исеменә кертте дип сводка яздырган идек. Берсендә бик кызыклы хәл булган. Кемдер шул җырның башын тыңлаганда инде бер әбиң шалтырата икән радиога, исәмисез, нинди яңалык сөйлисез анда, ничек 12,000 тонна ашлык җыйсыннар инде. Нәрсә без дә уйлыйбыз ди, ничек инде, анда яңалык биргәндә юк, яңалыклар бит инде күптән чыкты дип. Аннары карыйбыз ди теге плейлисттан. Эсе төркемнең авылга җырында башын тыңлап караган идек, шул сводканы кемдер яңалык дип аңлап алган, менә шундый кызыклы хәлләр булганы бар. Абылай авыл темасына килгәндә, дөресен генә әйткәндә, хәзер авылларда туганнарыбыз да калмады дип әйтсәң була. Бик сирәк кайтабыз. Бер тапкыр җәйкәне менә әнинең авылына кайтып килеп, бер кичкенә генә бәйрәм ясап алдык инде, шул концерт ясап алдык. Чөнки күптәннән бер нәзер дип әйтергә кирәк, нәзерем бар иде. Шул авылдашлар янында концерт куеп китергә. Шул теләкне үтәдек. Молодцы, менә җегетләргә бик зур рәхмәт анда. Илназ бак булышып җибәрде. Безнең үзенең автобусы ни белән Булат Бәйрәм катнаштымы? Булат Бәйрәм катнашмады. Шуңа күрә бик әйбәт булды. Илназ бакка рәхмәт. Мөнир килеп киткән иде. Илнар Сайфиев булды. Аннары Нияз кайткан, шул аппаратуралар ниләр белән. Барлык катнашкан җегетләргә, анда Мамадыш җирлегендәге кешеләргә барсына бик зур рәхмәт. Шундый җылы, матур гына каршы алдылар инде. Сиңа нәрсә булды? Әйт инде оялыма, авылны сагындың. Кайтыйк дисәң ялда, бергә каршы килмим. Дөресен әйткәндә, үзем дә бик телим. Әйдәгез бергә!
Табиғат тиресәнәк, утын җиләк сыйыр. Көтә иде мине әти авылында, үзе дә ул очып кайта иде анда. Авылга, авылга, тынычлык табарга, авылга, авылга, табигать янына, авылга, авылга, саф һава суларга. Достар, менә монда кул чаба торган урын бергәләп. Бер, ике, өч, дүрт. Авылга, авылга. Әгәр казанышлар сине куандырмый, эштән илгә кайткач тынычланып булмый. Көндә йокы туймый, әгәр сызлый йөрәк, димәк дустым сиңа инде күптән кирәк. Авылга, авылга, шәһәрдән таерга, авылга, авылга, тынычлык табарга, авылга, авылга, табигать янына. Кадерле дуслар, бу шоу без программасы калган программаларыннан нык аерылып торды дип әйтәсе килә, чөнки ниндидер җылы программа булып чыкты, җылы әңгәмә, инде гаилә атмосферасы, нәрсә дип әйтәсе килә сезгә. Рәхмәт безгә бу программага килгәнегез өчен, инде иренмичә бөтен гаилә белән җыелып, Айрат әйтеп китте инде. Айрат, сән сабырлыклар эш кыз янында. Бу иң зур теләк миңа дөресен әйткәндә. Шын күңелдән теләсе килә саулык, сәламәтлек, инде һәрвакытта шундай сокландыргыч гаилә булып, үрнәк гаилә булып, инде тагын бер елдан ала берсә күрешербез. Без дүртәү түгел, ә бишәү, бәлки. Күрешегез әле. Күрешегез. Шушы көннәрдә генә булып узды безнең гашыйклар бәйрәме. Инде бу дата сезнең семьяда бик зур роль уйный. Менә шуңа инде без сездә кунактамыз, сез бездә кунактамас аңлашылмый монда. Шуңа күрә менә шушы бәйрәмгә теләкләрегез нинди булыр икән гашыйкларга? Дөресен әйткәндә, теләкләр бик күп. Бер-берегезне яратыгыз, бер-берегез белән кавышыгыз. 14 февраль көне бер-берегезгә өйләнешергә курыкмагыз. Ир кешеләргә бигрәк тә кирәк 14 февраль көне өйләнергә. Ни өчен дигәндә, бу датаны онытмаячаксыз. Шулай гаилә датасы бар бит. Менә бу дата булса, Истә генә калдыра кирәк. Истә калдыра торган, истә калдырыла торган дата. Шундыйрак даталар сайларга тырышыгыз. Яңа елда. Яңа елда өйләнсәгез була, 31 көндә мәсәлән, бу тагында экономнырак. Шул иң изге теләкләр бездән, безнең гаиләдән иң изге теләкләр. Тагын бер тапкыр кабатланасым килә, бер-берегезне яратып, бер-берегезне гел сөеп яшәгез. Менә шул. Бик зур рәхмәт. Гаиләдән шул. Барлык гашыйкларны чын күңелдән 14 февраль гашыйклар көне белән тәбрик итеп, мин сезнең белән хушлашам. Булдым сезнең белән мин Илназ Гарипов һәм шоу без тапшыруы. Пока-пока.